Калабыздың Саханов урамындагы 14-16 күп катлы йорттар алдындагы ихатала зур байрам. Бында хәвефсез резина япмалы балалар һәм спорт майдансыгы асылды. Байрамга иртән иртүк улыһыла, кесеһелә күпләп килде. Балалар гына түгел, уларның ата-әсәйләре, олатай өләсәйләре лә куаныстарын яшермәне. Менә бу программа, республика программасы, шундый матур ясадылар безнең дворны. Да, безгә бик ошый, оныкларыбыз, 3 оныгыбыз бар. Алар менә бу площадкага чыгып бик каты уйныйлар, аларга ошый. Нәрсә дип әйтик, без үзебез рәхмәтлегебезне белдерәбез инде. Шундый яхшы программалар булганга, матур итеп ясаганнары өчен. Бик зур рәхмәт бұл программа өчен. Без бик шат. Яңа асылган майдансыктар балалардан хәвефсезлеге өчен тулыһынча җавап бирә. Корылмалар астына махсус йомшак япма яйылган. Бунан тыш улар яхшылап ныгытылган. Балалар майдансыктарында спорт тренажерлары урнаштырылган. Һава торышының ниндәй булуына карамастан, балалар да, олылар да спорт менән шөгыльләнә ала. Башкорт ихаталары программасы сектәрендә Калабызда балаларга хәвефсез, уңайлы сагу майдансыктар төзелү дәвам итә. Одаклама Ичкалов урамында ла ошондай майдансык төзелеп бетү күз уңында тотыла. 3 ел içinde Ишембай каласында башкорт ихаталары программасы сектәрендә балалар өчен бына ошондай 20 артык балалар майдансыгы төзелде. Бына ошо йортларда яшәгән балалар көн һайын ата-әсәйләре, олатай өләсәйләре менән рәхәтләнеп ял итә, күңел аса ала. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре.